Һәрбер кеше үз халкының үткәнен, йолаларын, ата-бабаларының ничек көн иткәнен, ниләр белән шөгыльләнгәнен, гореф-гадәтләрен, йолаларын белергә тиеш. Чөнки үткәнен белмәгәннең киләчәге дә юк диләр. Дәверләр узган сайын алар күпмедер дәрәҗәдә үзгәреп, югалып бетә язып безнең көннәргә дә килеп җиткән. Безнең халык эшкә бик уңган халык. Ул элек-электән күпләп каз асраган. Каз өмәсе көзге авылның иң яраткан йола бәйрәмнәренең берсе булган. Ырсай авылы халкы әлеге бәйрәмгә тәфсилләнеп әзерләнгән. Аяк авыл 2019 конкурсы рамкаларында узган каз өмәсе бәйрәмен авылның китапханә мөдире Рүзилә Назирова башлап җибәрде. Бу вакытта инде йола башкарылган йортта Мөнирә һәм Разиф Галиевлар гаиләсендә казлар йылкына башлаган иде. Җитез апалар хезмәтләрен үтәгәндә җырлы-моңлы дулкыннарга да күчте. Бу вакытта урамда да бәйрәм гөрләде, җыр-моңнар агылды. Теләге булган һәркем чәй табыны янына узып, тәмле ризыклар белән сыйланды. Кайнар чәйне саф һавада авыз итүдән дә рәхәтрәк нәрсә бар икән. Ортада сүз биләме башлыгы Рим Садыйковка бирелде. Мен инде рөхсәт итегез беренче кылып сезнең исемнән, үземнең исемнән рәхмәт сүзеннән башласым килә. Минем инде рәхмәт сүземне җиткезәсем килә Галиевлар гаиләсенә, Разиф абый белән Мөнир апага. Мөнир апа монда чыкмаган бугай. Идеме икән? Әйе. Аларга рәхмәт әйтәсем килә. Ни өчен дигәндә Разиф абыйны сез барыгыз да беләсез, ул авызына бер сүз алса, үзмәй дә куймый да инде. Аны бер яшьләрен батырын түгел, кыйыкмыйк сөйләп торасы юк. Зейкенә бу сүзне башына уйына китергән инде ул. Авылда бер каз өмәсе үткәрәйек әле дип, мин инде үзем әле отпускада булу сәбәпле бер көнне әйдә безне вакыты җитте үткәрәбез дигәстән үзмәде дә куймады да шушы көнгә билгеләде һәм үткәрергә булды. Ни өчен аңа рәхмәт әйтәсе килә? Чөнки иптәшләр сез аны күп барыгыз да беләсез, безнең авылда каз өмәсен күптән инде үткәне юк бит. Әйе, олылар беләләр, яшьләр аны белмәйләр дә хәзер. Шуңа шушы безнең милли традициябызны дәвам иткәне өчен шушлай йөрәге җитеп, бөтенләйне дә үзеннән әзерләде ул. Без инде авыл советыннан, клубтан өстен генә ярдәм кулы суздык. Калган бөтенесендә ризыкларын, башка төрләрне эшләрне бит инде үзе башкарып чыкты ул. Шуңа Разиф сезгә зур итеп рәхмәт. Алдагы елда да шушлай малларыгыз, кош-кортларыгыз мол булсын, күп булсын, тагын да шушлай үткәргәсен, әле син бик дәртлесең, әле моннан да үткәрсең дип ышанабыз. Һәм инде алдагы елда бергәләп кушылырбыз, авыл халкы белән бергәләп кушылырбыз. Һәм инде зурлабрак үткәргә тырышабыз алдагысында да. Сезгә исәнлек, саулык, бәхет, шатлык, шушлай дәртле булып калырга язсын. Рәхмәт сезгә. Сәхнә түрендә бер алтлы авылның үз эшмәкәр сәнгать осталары чарада катнашучыларны үз чыгышлары белән сөендерде. Иң тәүдә авылның өлкән буын вәкиле хәзрәт Әлзәм Камалов сүз алып изге теләкләрен җиткерде. Шушы матур мөбарәк бәйрәмебез, каз өмәсе бәйрәме белән тәбрик итәбез авылдашларыбызны, килгән кунакларыбызны. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Киләчәктә дә шулай матур итеп өмәләр үткәреп бергә яшәргә, бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезне ярдәмләшеп,
инде шафкатлы, мәрхәмәтле булып, шушы матур дөньяда иман белән яшәргә барыбызга насип булсын. Менә авыл советы җитәкчесе әйтеп үткән Оек авыл турында инде авылыбызда Аллага шөкер ул гамәлләр бетеп баралар. Зияратларга барган вакытта үткән елларда хәтерләгәнегез бардыр. Инде әзме күпме шул нәрсә белән мавыккан кеше була торган. Хәзер алар юклар. Авылыбыз аңлады. Ничек итеп яшәргә Оек авыл матурлыгын ничек итеп күзалларга авылыбыз үрәнде. Рәхмәт барыгызга да шулай матур бәйрәмебезгә җыелганыгыз өчен. Шушы бәйрәмне үткәргән Разиф Талгат улына, аның тормыш иптәшенә, семьясына зур итеп рәхмәт. Киләчәктә дә бу бәйрәмнәребез даими булсын. Барыбызда кош-корт асрарга мөмкинчелегебез бар. Кош-корт асрап, мал-туар асрап, авыл җирендә матур итеп шулай яшәргә барыбызга насип итсен. Козлар йылкыны беткәч, остабикәләр киянтәләргә кошларны асып, җыелган халык гармуннарда уйнап, җырлап, инешкә таба юл тотты. Козлар уелган бәкеләрдә юылды, чарада катнашучылар өйгә таба атлады. Галиевлар йортында дуслар, туган томачаларны мул өстәл көтә иде. Аллаһа шөкер, менә каз алып, каз үстердек. Ниятем бар, авылдашлар белән бергә каз өмәсе үткәрергә дип. Ниятем тормышка ашты. Казларны суйдык бергә-бергә. Авылдашлар, күршеләр, туганнар белән бергә үткәрдек. Курбан чалуга да зур әһмият берип, курбан чалабыз. Шулай итеп, мал асрап, кош-корт асрап, пенсияда булгач, күңелле генә яшәп ятабыз. Рәхмәт. Хәзерге дөньяга илләр тыныч булсын, пенсияләр килеп торсын, табыннар мол, шатланып, рәхәтләнеп яшәйбез. Барыгызга да сәламәтлек теләйм. Кайткан кунаклар, авылның яшьләре һәм картлары, бала-чага барысы да җыелган иде каз өмәсенә. Ахырдан рәхмәтләр әйтеп, мондый күңелле бәйрәмнәрне күбрәк оештыруны сорап, һәр кайсысы иләренә таралышты.